Bu turida to'liq etib izgi yozma Tevrat kitabından o'qib o'tik. Robbi Alloh yaratgan barliq qir jonivorlaridan eng makirlisi yılan edi. Yılan xotindan Alloh uchun da bog'chadagi hech bir o'g'achdan jemish oshamag'iz deydimi? deb so'radi. Bog'chadagi o'g'achlardan jemish osharga bizga ruxsat bor, deb javobladi xotin. Әмма Аллаһы әйтте, бакча уртасындагы агачның җимешләренә кагылмагыз, аларны ашамагыз, юкса үләрсез, диде. Йылан, юк, үлмисез, диде. Чөнки Алла белә, ул агачның җимешен ашаган көнне сезнең күзләрегез ачылачак. Яхшылык белән яманлыкның ни икәнен белеп, Алланың үзе кебек булачаксыз. Әлеге агачның карап торуга гүзәл, җимешенең хош булуын күреп, белем бирү хасиятеннән исә нәфесе кузгалып, хатын агачтан җимеш үзеп алып ашады. Иренә дә үзеп алып бирде, ул да ашады. Менә шулай итеп, Йылан сүрәтенә кереп, явыз иблис беренче кешеләрне алдап, үз сүзенә ышандырды. Күңелләренә шик салды, һәм алар Аллаһының бердән-бер әмерен үтәмичә, аның сүзенә колак салмыйча, гөнаһлы булдылар, һәм рухлары үлү сәбәпле аңардан аерылдылар. Чөнки бер генә гөнаһта изге Аллаһ янына урнаша алмый. Гөнаһ өчен җәза үлем икәнен ул кешеләргә алдан ук кисәтеп әйтә. Әмма беренче кешеләр, Адам белән Хауа, иблис сүзен тыңлап, үзләре белән Аллаһы арасында төпсез упкын барлыкка китерделәр. Раббы Аллаһы йыланга булай диде. Бу эшең өчен син җир йөзендәге барлык хайваннар, җәнлекләр каршында каһәр ияседер. Синең белән хатын-кыз арасына, синең тукымың белән аның орлыгы арасына дошманлык җебе сузачакмын. Аның орлыгы сиңа сугып башыңны ярыр. Син исә аны үкчәсеннән чыгарсың. Бу сүзләре белән Аллаһы оҗмах бакчасыннан чыгарылган беренче кешеләргә һәм алардан туачак барлык адәм балаларына, хатын-кыз орлыгыннан туган затның явыз иблиснең башын ярып, аны җиңәчәген, шуннан соң Аллаһыдан аерылган кешелеккә яңадан үз патшалыгына юл ачылачагын, шуның белән үзенең вәгъдәсен үтәячәген әйтә. Гадәти балалар ата белән анадан, ата орлыгыннан туалар. Ир заты орлыгыннан башка хатын-кыз үзе генә берничек тә балага уза алмый. Һәм бу булмас та. Әмма Аллаһы булдыра алмастай бер ни дә юк. Изге Инҗил китабында язылганча, бер кайчанда ир кеше заты кагылмаган, гыйффәтле кыз Мәрьям балага уза һәм ир бала табып, аңа Гайса дип исем куша. Аңардан туган бала изге рухтан булып, Аллаһы Мәрьямнең карынына үзе орлык сала. Шунлыктан бала Аллаһы углы дип атала. Бу искиткеч бердән-бер уникаль вакыйга була. Аллаһы Мәрьям карыны аша җиргә коткаручыны бирә. Ул бөтен кешелекнең гөнаһларын үз өстенә алып, хачта газапланып, үз гомерен бирде. 3 көннән соң терелеп, дан белән күккә ашты. Аллаһының уң ягына утырды һәм ахыргы вакытта халыкларны хөкем итәргә киләчәк. Ул үлемне җиңде, иблиснең башын ярды. Шуның белән Аллаһының вәгъдәсе үтәлде. Аллаһга шөкер.